Рөстәм Яхинның музыкасы татар йөрәгенә якын. Анда моң, милилек тә, романтизм да бар. Ул иҗатка Европа традицияләрен кертеп җибәрә, заманча татар музыкасы тудыра. Аның белән аралашканыбыз бар, хәтта мин аның Алевтина Евгения Миркина белән безнең Горький исемендәге урамындагы радиода запись ясаганда, ул анда Капиталина Румянцева белән үзенең бер романсын язып ята иде. Мин әйтәм, Рөстәм Газиевич, мин дә бүгән сезнең бер романыңызны язамы дигәч, ул тыңлады. Мин анда әз генә мелизматика кергән идем. Георгий бик матур, ләкин мелизматика кертмәде. Миркин әйтә, ярар инде, калсын әле бу варианты ди. Рөстәм Газиевич бик матур бит ди. Икенче мәртәбә без аны ди, чиста классик формада язарбыз ди. Бу ярый калсын дип, менә мин аның үзе янында аның иң беренче романсын радиога язган идем. Рөстәм Яхин 400-дән артык музыкаль әсәр иҗат итә. Моңа өстәп Татарстан гимны авторы да ул. Романслары аерым игътибарга лаек. Аларны һәр җырчы бик теләп башкара. Быел композитор Рөстәм Яхинның тууына 100 ел. Безнең бөтен ил күләмендәге, хәтта чит ил күләмендәге композиторларыбызның берсе ул. Аны бер бөтен төрки дөнья белә. Ondan sonra Европа тамашачылары да белә дип әйтәсем килә. Ул безнең горурлыгыбыз. Аның романсларына килгәндә, ул төпсез күл кебек. Гаҗәеп, искиткеч, чиста, саф чишмә суы белән сафланып тора торган иҗатның бер төре. Рөстәм Яхинның иҗаты ул безгә шәхсән миңа бик якын. Ул яраткан композиторларның берсе. Бик яратып башкарабыз. Әлбәттә, җитди композиторларның күп өлешенең әсәрләрен башкару бик җиңел түгел. Алдында уйнадым түгел. Әмма ул күңелгә үтеп килә торган. Аның әсәрләре чисталыкка, матурлыкка, эчкерсезлеккә өйрәтә. Шуңа без аны бик яратып җырлыйбыз. Аның җырлары моңлы, татар мелизмнары кертелеп язылган җырлар. Татар дәүләт филармониясенең Татарстанның атказанган артисты Владимир Васильев җитәкчелегендәге музыкаль әдәби лектория классик әсәрләрне киң тамашачыга җиткерү эше алып бара. Шундый ният белән еш кына Татарстан районнарында иңлиләр. Чит илләргә гастрольләргә дә чыкканнар. Бу юлы музыкаль әдәби лектория композитор Рөстәм Яхин иҗатына тукталган. Ул да гастрольләргә еш йөргән. Концертлар бирүче беренче татар пианисты була. Булырдыр дип уйлыйм, бер 3, 4, 5 концерт. Минем уйлавымча, бу бик зур эш, чөнки сәхнәдә без ишетәбез шул ук җырларны Сандугачны, Кәрим Әли Урманнарга һәм башкаларны. Менә сирәк җырлаган романслар читтә кала. Шуңа күрә аны белеп, аңлап, без сирәк җырлаган әсәрләрне дә бу концертларда башкарабыз. Хәзерге заманда гомумән академик классик музыкага халыкны җәлеп итү бик җиңелләрдән түгел, чөнки масс күләм шундый музыкалар тибурын алып тора инде. Радиоларда, телевидениеләрдә. Әмма халык аңлый менә бу шул сәнгать икән, шундый югары дәрәҗәле. Композиторларыбызның әсәрләрен башкару бит ул шундый дәрәҗә. Бу проект филармониянең әдәби музыкаль лекторияна 75 ел тулуга да багышланган. Элекке елларда коллективта 70-тән артык кеше булган. Хәзер 12 иҗатчы. Алар арасында Россия һәм Татарстанның атказанган артистлары, халыкара конкурслар лауреатлары. Юбилей елына махсус вокаль һәм инструменталь цикл әзерләгәннәр. Бу инде аның икенче концерты. Һәр концертта композиторның 20-гә якын җыры башкарыла. Мондый чаралар әле Рөстәм Яхинның 100 романсын халыкка җиткергәнчегә кадәр барачак. Димәк, әле концертлар дәвам итә. Инде киләсе концерт 27 февральгә планлаштырылган. Эльвира Хөснетдинова, Татарлар, Казан.